dostlar. Сәлем дусларым, матурларым. Безнең инде кышкы хит парадның беренче чыгарылышы. Бүген чөрле инде менә ниһаять безнең кыш җитте, кар ява һәм инде салкын көннәр килде. Без үзебезнең хит парадны бию белән башладык. Ни өчен дисәгез, бу җыр безнең хит парадта беренче урын алды. Аның өчен тавыш бирделәр. Ольга Ишунина, Юлия Балабанова, Вера Черномаз, Олеся Родина, Таня Яксина, Александр Володин, Сергей Куделин, Дарья Джан, Толик Алешин, Артем Коковин, Артем Топов, Денис Данилов, Ксения Матвеева, Юрий Тищенко. Дуслар, инде үзегез күреп торасыз, безнең Марат өчен кемнәр тавыш биргәнен һәм инде шул сәбәпле Марат безнең хит парадтан төшеп кала. Беренче урынны инде ул лаеклы рәвештә алмаган булып санала. Ни өчен дигәндә, без анда карасак, мәсәлән, Гөлназ Асаеваларның да һәм башка җырчыларның, аларның инде барысы өчен дә ген бары тик татар исемле кешеләр генә тавыш биргәннәр. Нишләптер Марат өчен генә менә шушындай урыс исемнәре бик күп тавышларын биргән. Зинхар язмагыз әле. Нишләп руслар да тыңлый алмый дип. Руслар тыңлый ала, ләкин булар ботлар бөтенен аңлыйсызмы? Ботлар. Дуслар, димәк инде бу моментны артта калдырып, безнең хит парадка күчәбез һәм инде билгеле без 3нче урынны безнең 429 тавыш җыеп, Марат Яруллин 2 гашыйк җыры белән 3нче урынны алды. Марат, котлыйбыз. İki gashik bitiz, iki gashik kavuşurlar bizge yazганымы. Икенче урында безнең Башкортстанның иң матур кызы Гөлназ Асаева "Син икәнсең" җыры белән. Дуслар, инде бу хит парадта Гүзәл Әхмәтованың исемен күрү минем өчен ничектер зур дәрәҗә дип әйтәм. Инде ниһаять безнең Гүзәл Әхмәтова кайтты дип әйтергә дә буладыр татар эстрадасына. Беренче урында димәк безнең Гүзәл Әхмәтова һәм Илшат Япаров "Югалган мәхәббәт" җыры белән котлыйбыз Гүзәл Әхмәтова һәм Илшатны. Ура! Мәхәббәт китеп югалды, җиһаннарга улы юллады, таң йолдызыдай сүнде ул юк инде. Дуслар, инде мин әлеге хит парадта Гүзәл Әхмәтованың тавышын ишеткәч аеруча да сөендем. Инде аның җырларын, яңа җырларын күптән ишеткән юк иде. Кәефләрем бик күтәрелде. Инде сезгә дә яхшы кәефләр теләп калабыз. Без Илназ һәм Ринат. Сау булыгыз. Икенче чыгарылышта мин үзем генә сөйләячәкмен. Ринат госпитальдә травмалар белән, гипслар белән ятачак. Сау булыгыз.